Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamu алейкум ва рахматуллахи ва баракату, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Якынлаеп килә безнең Рамазан айлары, ул да булса инде бөтен айларның султаны, бөтен мөмин мөселман кардәшләрем, бөтен галәмдә, бөтен дөньяда бу Рамазан айны көтеп калалар, чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля Коръән Кәримдә һәм аның ахыргы пәйгамбәре Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм әмер иткән ураза тотырга. Ураза тоту ул биш багананың берсе, һәм инде мөселманнар уразаны тотырга тырышалар. Без дә бу елны иншалла Рамазанга керәбез һәм инде уразаларны тотырга нияттә булырга тиешбез. Рамазан ул изге ай, һәм бу изге айга без үзебезнең мөмкинчелекләребез килгәнчә кадәр бу изге айга айда катнаша алабыз. Кемдер ураза тота, кемдер фитр садакасын бирә, кемдер авыз ачу, авыз ачтыру мәҗлесләрен оештыра, ураза тотучыларны ашата. Һәр берсе ул зур савап һәм һәр берсен эшләргә тырышырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, дөреслектә сезгә һәр мөмин мөселман кардәшләребезгә ураза ае язылган булган, сезгә сездән сездән алдан булган кавемләргә әмер иткән кебек, шулай ук инде нәкъ безгә дә мөселманнарга менә бу ураза гыйбадәте әмер ителгән, шәп бәлки сез таква ияләренә әйләнерсез дип әйткән. Ягъни инде сезнең Аллаһ Тәгалә белән сезнең элемтәгез, ягъни инде җебегез тагын да ныгаер һәм сезнең таквалыкларыгыз, иманларыгыз артыр дип әйткән Аллаһ Тәгалә. Димәк, инде Рамазан аенда безнең йөрәкләребез йомшара, күңелләребез нечкәрә һәм инде без ачлыктан интегеп яшәгән кардәшләребезнең халәтенә керә алабыз. Чөнки без көн дәверендә кояш торганча, кояш батканча кадәр ризыктан, судан һәм инде җенси мөнәсәбәтләрдән ерагаеп торабыз. Үзебезнең сабырлыкларыбызны ныгайтып һәм инде менә бу Рамазан аенда алган гыйбрәтләрне, Рамазан аенда алган савапларны без һәр инде менә бу ел дәверендә кулланып яшибез. Һәм инде Рамазан ул бер мәдрәсә дип әйтүче галимнәр дә бар. Без бу мәдрәсәдә үзебезнең холыкларыбызны яхшыртырга тиешбез, сабырлыкларны арттырырга тиешбез һәм инде нәфселәребезне бераз тыерга тиешбез. Әлбәттә, Рамазан аенда аена кагылган бик күп сораулар туа. Шулай бит. Рамазанны беренчедән ураза Рамазан аенда намаз укымый торган кешеләргә ураза тотырга ярыймы, ярамыймы дип сораулар бирәләр. Әлбәттә, әгәр дә ки без изгелекне кылырга телибез икән, күңелләребез пак, чиста икән, бер көн булсынмы, 3 көн булсынмы, 10 көн булсынмы, ягъни инде 30 көнгә керә алсак, тагын да яхшырак, хәерлерәк, без уразаны тотып карыйк әле. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля мин сезгә күтәрә алмый торган йөкне йөкләмәм дип әйткән. Куркырга кирәк түгел, булдыра алырмын микән, юк микән, уртада төшереп калдырсам нишләр микән, гөнаһы тагын да артыр микән дип уйламыйк. Башлап карыйк һәм инде Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең җиңеллеген бирер. Беренчедән изге ният булырга тиеш, чын Аллаһ Тааляның ризалыгы өчен бу уразаны тотырга. Һәм инде татарларда әйтүе буенча инде башлап җибәргән эш ул беткән эш дип әйтәләр. Көнегез сизелми калыр, тиз үтер һәм инде ачлык һәм сусау хисләрен дә бәлки сез сизмәссез. Тотып карагыз уразаларны һәм инде нәтиҗәләр үзеннән үзләрен көтергә озак нитмәс. Сез инде менә бу мөселманнар җәмгыяте белән бердәмлекне сизерсез һәм инде сезнең күңелләрегез гомумән үзгәрер. Бер көн ураза булсынмы ул, 2 көн ураза булсынмы, савабы иншалла язылыр. Ләкин инде мөмкинчелегез булса 30 көн ураза тоту тагын да хәерлерәк. Шулай ук инде пәйгамбәребезнең хәдисенә таянып, күп кардәшләр безнең ураза тотучыларны ифтар мәҗлесләре белән авыз ачтыралар. Бу да бик саваплы эш. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйткән, кемдә кем бер ураза тотучы кешене ашатса, үзе ураза тоткан кебек савапка ия булыр дип әйткән. Шуңа күрә инде хөрмә булсынмы ул, җимеш, хөрмә җимеше булсынмы ул, су булсынмы ул, яки инде гомумән зур стәл җыеп ашатабыз микән, савабы шуңа карата инде безгә язылачак. Һәм инде мөселманнар безнең Казанда мәчетләргә якынлаеп, менә бу ифтар мәҗлесләрен оештырырга ашыгалар. Һәр районда Казанның мәчетләр бар, ул мәчетләрнең яннарында ифтар мәҗлесләре оештырыла. Нәкъ безнең Ярдәм мәчетендә дә шулай ук ифтарлар оештырыла, ләкин безнең ифтарлар нәрсә белән аерылып тора? Күбесе безнең ифтарларга килүчеләр, алар мохтаҗлар, алар мөмкинчелекләре чикле булган кешеләр, күрмәүчеләр, начар ишетүче, чукрак кешеләр һәм инде арбада йөрүче кардәшләребез, аларга менә бу ифтар мәҗлесләре һәм инде Рамазан айлары аерым бер күңелле чара булып тора һәм инде аны алар тагын да күбрәк көтеп калалар. Шуңа күрә, әгәр дә ки мөмкинчелегегез бар икән, теләгегез бар икән, менә бу Рамазан аенда кешеләрне, кардәшләребезне ашатырга, безнең мәчет аша да аны оештыра аласыз, эшли аласыз. Башка мәчет якын булса, әлбәттә, башка мәҗлесләрдә, мәчетләргә дә барып оештыру бик саваплы булып санала. Әгәр дә ки мәчет өчен кыенрак икән, мәчет аша оештырырга, безнең элек-электән калган гореф-гадәтебез буенча якын күршеләребезне, туганнарыбызны җыеп, өегездә авыз ачтыру мәҗлесен оештырсагыз да бик күркәм була. Фитра садакасы нәрсә дип сорыйлар? Фитра садакасы электән калган садака, Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйткән, һәр кеше хаталы һәм инде без Рамазан аебызда да кайбер вакытта нидер кимчелекләр җибәрә алабыз. Шул кимчелекләрне паклый торган садака ул да булса фитра садакасы. Фитра садакасының микъдары һәр ел саен бодай белән үлчәнә яки инде йөзем белән үлчәнә яки хөрмә белән үлчәнә. Ул 3 литрлы банка күләмендә булган ризыкны шунда салып, без инде гаит намазына кадәр мохтаҗ булган кешеләргә менә бу фитра садакасын тапшырырга тиешбез. Бүгенге елда Татарстан Җөмһүриятендә каралган микъдар фитра садакасының 150 сум. 150 сум бер кеше башыннан, гаиләдә 5 кеше икән, сабый балалар бар икән, шул балалар исеменнән дә, хәтта тумаган әни карынында булган балаларның исеменнән дә шулай ук менә бу фитра садакасы түләнелә. Кеше башыннан 150 сум. 5 кеше икән, димәк инде 5кә тапкырларга кирәк. 3 кеше, 3 кеше. Шулай мохтаҗ булган һәм инде урта хәлдәге кешеләр 150 сум түли. Ә инде байрак хәлләре авыр булган кешеләр 800 сум түләячәк. Бу инде хөрмә йөзеннән, хөрмә микъдарыннан үлчәсәк. Шулай ук инде кайбер кешеләр ураза тота алмый. Сорау бирелә: мин ураза тота алмыйм, минем шикәр чирем яки ашказаным авырта, мин нишлим микән дип әйтүчеләр дә бар. Аларга ике җавап. Беренчесе, әгәр дә ки аларның чирләре вакытлыча гына икән, яки инде ул җәй көнне тота алмыйча кыш көнне тота ала икән, уразаны сәгатьләре кыска булган вакытта аңа кыска уразаны тоту тиешле. Кышкы айларда ураза кыска, шуңа күрә ул кышын бу уразаларны тота. Әгәр дә ки аның хәле шундый икән, ул кышын да уразасын тота алмый икән һәм инде бу чирдән арынырга хәле юк икән, димәк, шикәр чире шулай бит, яки инде ашказан чире, ул дәвамлы чир. Шул вакытта инде кеше фидия садакасын түли. Фидия садакасы шулай ук бер кешене бер тота алмаган көн өчен бер кешене ашату. Бу айда, бу елда инде ул 250 сумнан килә бер кешене ашату. Бай мөселманнарга кагылышлы гыйбадәт, ул да булса закат гыйбадәте. Закат гыйбадәте һәр кешегә тиешле түгел. Закатның микъдары бар. Әгәр дә ки ел дәверендә синең 540 мең акчаң бар икән, ул вакытта закат түләргә тиешбез без. Бүгенге көндә инде алтын бәясе гел артып тора, ләкин инде 500 мең акча ел дәверендә бу акчага без аны кулланмыйча, ул сезнең мендәр астыгыздамы яки банкта ятса, без шул акчадан мохтаҗларга карата закат садакасын түләргә тиешбез. Бу гыйбадәтне күбрәк кешеләр Рамазан аенда эшләргә телиләр. Нәрсәдән? Чөнки Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйткән, Рамазан аенда кылган изгелекләрне Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән 70-тән алып 700 тапкырга кадәр савапларын арттырачак дип әйткәннәр. Шуңа күрә инде Рамазан аенда менә бу садакаларны бирергә тырышалар. Закатны бер Рамазаннан икенче Рамазан туганчыга кадәр исәпләргә мөселманнар кардәшләребез тырыша. Шулай ук инде онытмагыз, Рамазан аеның ахырына кадәр без инде үзебезнең кардәшләребезне, туганнарыбызны зиярат итәргә тиешбез. Алар янына килеп, хәлләрен белеп, үзебезнең бүләкләребезне, күчтәнәчләребезне бирергә тырышырга тиешбез һәм инде гаетләребезне каршыларга, үзебезнең гореф-гадәтләребез буенча Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсен. Рамазанның ахырына Пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның хәдисенә туры китереп, гөнаһсыз сабый балалар күбек җитергә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсен. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен, лайк куярга онытмагыз һәм инде Фагиләгә подписка да эшләсәгез бик күркәм булыр иде. Аллаһ Тәгалә разый булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рамазан айлары мөбарәк булсын.